Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. На воде, под водой, в небе и на суше. И везде вы доказываете нашу мощь нашего большого государства. Хәрби диңгезче исемен горур йөртүчеләр. Республика Хәрби диңгез флоты көнен бәйрәм итте. Шушы чаралар ветераннарга да, хезмәткәрләргә дә булышсын инде. Үзләренә яхшы навыклар гына алсыннар иде. Коткаруга беренче адымнар. Лениногорск шәһәрендә интерактив практикум узды. Второй раз на Каракузе. Живая музыка — это потрясающее впечатление. Концерт, тамашалар һәм йөзләгән тамашачы. Калабызда Каракүз фестивале дәвам итә. Июль айының соңгы якшәмбесендә безнең ил Хәрби диңгез флоты көнен бәйрәм итә. Быел аңа 330 ел тулды. Бүген Әлмәт районы җирлегендә Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән 2000-нән артык кеше яши. Бәйрәм көнендә күпләр гадәттәгечә тантаналы рәвештә байраклар тотып, хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган иптәшләр истәлегенә чәчәкләр салдылар. Тантаналы митинг белән Әлмәтләр драма театрына Мәңгелек ут мемориаль комплексына кадәр үтте. Катнашучылар Хәрби диңгез флоты геройларын 1 минут тынлык белән искә алды. Хәрби диңгезчеләр батырлык һәм ватанга тугрылык үрнәге. Аларның һөнәри бәйрәме 80 елдан артык элек 1939 елда барлыкка килгән. Ул Россия флотының куәтен һәм бөеклеген, аның тарихын һәм традицияләрен, батырлыгын һәм каһарманлыгын символлаштыра. Вы бойцы 4 стихий. На воде, под водой, в небе и на суше. И везде вы доказываете нашу мощь нашего большого государства, мощь нашей морской державы. Бүген хәрби моряк исемен горур йөрткән, аларның традицияләрен хөрмәт иткән кешеләрнең бәйрәме. Биредә бар тик чын романтиклар гына бирелеп эшли ала дип белгечләр. Аларның иң яхшыларына рәхмәт хатлары тапшырдылар. Друзья, давайте громкими аплодисментами поддержим. Тантанада катнашкан кешеләр арасында 79 яшьлек Владимир Рыжов та бар. Улының флотта хезмәт итүе әнисенең хыялы була. Хәрби еллар аның күңелендә җылы истәлекләр һәм бик күп кызыклы тарихлар калдыра. Россия флоты авыр сынауларда чыныга һәм илнең данын арттырып, тарихи җиңүләр яулый дип уртаклаша. Я с теплотой вспоминаю. Мин җылылык белән искә алам ул вакытларны. Владивостокта диңгез авиациясендә 1977-1979 елларда хезмәт иттем. Ничә еллар үтсә дә хезмәтемне әле дә хәтерлим, сагынам. Вот там я проходил, уже сколько лет прошло. Все службу вспоминаю, не забывается. Флотта хезмәт итү диңгездә озак вакыт торуна, катлаулы техника һәм шартларны исәпкә алып, аны аеруча авыр итә. Шуңа күрә диңгезләр һәм океаннар бар тик кыюларга гына буйсына ди хезмәт итүчеләр шаяртып. Флот, само собой, и меняется, сильнее, крепче становится. Вакыт узу белән флот әлбәттә үзгәрә, көчлерәк була бара. Безнең заманда әле аның үсеш алуының башы гына иде. Бик күңелле, кызык һәм авыр вакытлар булды ул. Бөтен Россия көче бергә бердәм булып хезмәт итте. Силы всех стран, все вместе служили, Украина, наши все полностью так вот, со всего. Ну, был интерес, конечно. Традиция буенча катнашучылар бөек җиңүләр яулаган флотның данын һәм куәтен арттырган геройларны, һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Һәм Советлар Союзы флоты адмиралы Николай Кузнецов бюстына чәчәкләр салдылар.
Татарстанда экологиягә тагын бер адым ясалды. Ознакай районында чүп-чарны ягулыкка әверелдерүче завод эшли башлады. Иске автомобиль шиннары, пластик һәм нефть калдыклары. Булар кабаттан эшкәртелә һәм югары сыйфатлы ягулык буларак кулланыла. Киләчәк технологиясе ничек эшли? Безнең сюжетта. Берничә ел элек хәвефле калдык саналган нәрсә бүген кыйммәтле чималга әйләнә. Ознакай районы технопарк мәйданчыгында Эмиральт компаниясының заводы эшли башлады. Аның бурычы углеводородларга икенче тормыш бирү. Иске шиннар, пластик шешәләр, нефть шламнары махсус мичләргә озатыла. Анда алар яңадан нефть фракцияләренә әверелә. У нас нет выбросов. Бездә технологияләр киңрәк мөмкинлекле. Без башка нефтле калдыкларны да, пластикны да, керешне дә эшкәртәбез. Ягъни нефттән ясалган әйберләрне без кире нефть һәм газга әверелдерәбез. Бу икътисади яктан да файдалы, әйләнә-тирәгә дә зыянсыз. Заводта кулланылган пиролиз технологиясе үткән гасырның 60-нчы елларыннан ук билгеле, ләкин ул чакта ул отышсыз була. Бүген яңа чишелешләр аркасында процесс үз нәтиҗәсен күрсәтә. Өстәмә эшкәртүдән соң Евро 5 сыйныфлы дизель ягулыгы да алына. Продукциягә сорау инде сизелә. Явым төшемле елда ул авыл хуҗалыгында бигрәк тә кирәк. Эмиральт компаниясе Татарстанда 2014 елдан бирле роторлы сәнәгать мичләре ясап, калдыкларны эшкәртү өлкәсен үстерә. Шулай ук социаль блокка да аерым игътибар бирелә. Биредә бүген 100-гә якын кеше хезмәт куя. В компании работает 97 человек. Бездә 97 кеше эшли. Үзебезнең тулай торагыбыз бар. Янәшә авыллардан, Ознакайдан, шулай ук Татарстанның башка төбәкләреннән дә безгә киләләр. Машина йөртүчеләр дә, экскаваторчылар да. Яхшы команда җыелды. Чүплекләр урынына ягулык, әйләнә-тирә пычрану урынына икътисад. Бу әле яңа башлангыч кына. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Лениногорск шәһәрендә тормыш квесты коткаруга беренче адымнар дигән интерактив практикум узды. Катнашучылар Татнефть ветераннарыннан алып, яшь белгечләргә кадәр 10 локация үтте. Ләйсән Галиева дәвам итә. Посмотрим. Вот так. Тутабыз. Давай вставай. Обнимать надо. Рожать. Сразу шаг-то. Сразу вылетел у нас. И шишка. Следующий кто еще? Молодец, ты живой? Һәр нәрсәдән тәм табып яшәргә күнеккән катнашучылар биремнәргә юмор белән килделәр. Ләкин җиңел атмосфера эшкә бер дә камачауламады. Коткару алгоритмнарын алар төгәллек белән эшләде. Кызлар командасы катнашучылары әйтүенчә, элек алар аптечкаларга барысын да рәттән сала торган булганнар. Әмма уен барышында заманча кагыйдәләр буенча җыелмада кирәкле минимум гына булырга тиешлеге ачыкланган. Шул хәтле ошады, шул хәтле рәхәт, интересный. Әле мин гел яшьлегемә кайткан кебек күп нәрсәләрне искә алып, күп нәрсәләрне төшереп, менә оештыручыларга, Татнефтька, менә мондагы бөтен руководительләргә мин, конечно, рәхмәтемне әйтәм. Практикумны квест форматында уздыру идеясы Ләйсән Хәсәнованыкы. Аның проекты Татнефть профсоюзы һәм Татнефть хәйрия фонды белән берлектә оештырган кешеләрне берләштереп киләчәкне төзибез грант бәйгесендә җиңүчеләрнең берсе булды. Без профсоюз организациясе буларак һәрбер кеше турында, һәрбер член профсоюзы турында хаваланабыз. Шушы чаралар ветераннарга да, хезмәткәрләргә дә булышсын инде. Үзләренә яхшы навыклар гына алсыннар иде. Без шуңа ышанып калабыз. Программа биремнәргә бай. Пешкән очракта ярдәм күрсәтү, толпанны куркынычсыз чыгару күнекмәләре, эмоциональ халәтне тотрыкландыру, алымнары һәм башка күп нәрсә. Биредә катнашучылар кисәтү билгеләрен укырга өйрәнәләр. Оештыручылар әйтүенчә, куркынычны тиз танып белү ул инде уңышның яртысы. Моннан тыш, квест барышында катнашучылар үзләре дә яраларны бәялиләр һәм хәтта психологик паника белән дә көрәшергә өйрәнәләр. Шулай итеп, укыту уен формасында уза. Вот на высоте. Высота, вот падение с высоты. Монда хаталанырга мөмкин. Әлегә уку мәйданчыгында ялгышның бәясе бар тик штраф баллары гына. Әмма чын тормышта андый очракта кеше сәламәтлеге һәм гомере куркыныч астында калырга мөмкин. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Хорошо, один винт открывайте, ребят. Шәһәр стадионында джаз фестивале Кара күзнең иң көтелгән вакыйгаларының берсе булды. Меңләгән шәһәр халкы һәм кунаклары джаз метрларыннан алып культ поп башкаручыларына кадәр популяр музыкантларны тыңларга килде. Чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. When we are together dancing, cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. Фестивальне Олег Якимычев җитәкчелегендәге Әлмәт джаз оркестры ачты. Беренче аккордлардан ук кичә үзенчәлекле булырга вәгъдә итүе аңлашылды. Оркестр тантаналылык һәм элегантлык тонын бирсә, харизматик Светлана Малюткина үзенең көчле вокалы белән тамашачыны беренче минутлардан ук яулап алды. Ачык һавада джазның алтын стандартлары аеруча тәэсирле яңгырады. Мы счастливы, что у нас, у местного альбитского коллектива есть такая возможность выходить на сцену, на одну сцену с такими большими джазовыми музыкантами. И мы рады, что у нас есть такой фестиваль «Каракус», и мы его очень любим. «Каракус» — это фестиваль, который очень значимый для нас, потому что это столько волнений, столько переживаний, так скажем. Я считаю, что наш фестиваль должны открывать наши музыканты, наши альметьевские, что у нас в городе тоже есть джаз. Уникаль фестиваль елдан ел Россиянең иң яхшы джаз коллективларын җыя. Петр Востоков зур джаз оркестры белән уникаль программа тәкъдим итте. Гадәти хитлар катлаулы джаз аранжировкаларында яңгырады. Бу коллектив Мәскәүдә 2010 елда барлыкка килә һәм тиз арада тамашачыларның мәхәббәтен яулый. Ачык һавада шушы дәвердә 2 тапкыр чыгыш ясыйлар. Беренчесе 3 ел элек Каракүз фестивале кысаларында. Бу юлы чыгышларында татар мотивларында уйныйлар. Петр Востоков әйтүенчә, джаз универсаль һәм Татарстанда ул үзенең уникаль яңгырашын ала. Публика отличная. Отличные люди, которые пришли получить удовольствие, пришли, которые отдыхать, собственно, музыка. И для этого тоже не только это наука, но это еще и способ замечательно проводить время, отдыхать летом, стадион. Все замечательно. Фестивальга джаз стандартларының тугры сөючеләре генә түгел, беренче тапкыр оркестрның тере башкаруын күрергә теләүчеләр дә килә. Стадионда бу кичне гаиләләр, дуслар һәм шәһәр кунаклары компанияләрен күрергә мөмкин иде. Первый раз на джазовом фестивале, мне все очень нравится. Я из набережных Челнов. Второй раз на Каракузе. Живая музыка — это потрясающее впечатление. Я надеюсь, теперь мне надолго хватит. Наполнилась? Наполняюсь. Так что еще приеду. Джаз для нас, знаете, полет, музыка, разговор, диалог. Это все. Это объединяет все. А еще мы под конец пели с хреном холодец. Кунакларга бу кичне ЛРК трио, Саша Алмазова, Звонки һәм Айова үз чыгышларын бүләк итте. Бүтән Әлмәт бер ритмда, җәй, ирек һәм зур музыка ритмында сулый кебек тоелды. Өйнең яме чүпрәк белән ди халык. Калабыздагы әйдәп баручы промо-арт шторлар салоны үз хезмәтләренә кушып отышлы акцияләр тәкъдим итә. Интерьерны үзгәртергә телисезме? Промо-арт штор салоны сезгә һичшиксез ярдәм итәчәк. Гади тәрәзәне үз йортыгызның стильле акцентына әйләндерү өчен промо-арт салоны осталарына ышаныгыз. Алар төгәл белә. Пәрдәләр текстиль генә түгел, бөтен киңлеккә кәеф бирүче мөһим деталь дип белгечләр. У нас есть такая услуга, как выезд дизайнера на дом. То есть наш дизайнер приезжает
Бездә дизайнерларның өйгә килеп хезмәт күрсәтү мөмкинлеге бар. Алар сезнең белән бергә интерьерыгызга туры китереп пәрдәләр сайларга булышачак. Без куллана торган сыйфатлы төрек тукымалары бик озак хезмәт итәчәк. Сез аларны килеп тотып карап сайлый аласыз. Мисал өчен менә шундый төрек бәрхәте Blackout өчен яхшы альтернатива, ягъни ул фактура буенча тыгыз, тактиль яктан бик рәхәт һәм интерьерны бик кыйммәт һәм затлы итәчәк. Турецкий бархат. Он альтернатива очень хорошая для блэкаута, то есть он плотный по фактуре, тактильно очень приятный и смотрится в интерьере очень дорого и солидно. Дизайнерлар ярдәмендә тәрәзә нуры булырдай модельләрне тектереп алудан тыш, биредә шулай ук әзер классик һәм заманча төрләрне сатып алырга да була. Биредә бары тик ышанычлы җитештерүчеләр белән генә эшлиләр. Сыйфатлы тукыманы сайлап алудан алып ахыргы җөйләргә кадәр гарантия бирәләр. Әлбәттә, карнизлар, фурнитура һәм башка аксессуарлар да сайлый аласыз. Маркетплейсларда вакыт әрәм иткәнче промо-артка тәэсирле сәяхәт кылу хуҗабикәләрне һичшиксез канәгать калдырачак. Сезгә уңайлы булсын өчен, әлбәттә, 3 салон эшли. Алар Шевченко урама 114В, Ленин урама 46, Мостовая урама 4А адресында урнашкан. 40% җәйге ташламалар өйегез, фатирыгыздагы үзгәрешләрне тагын да күңеллерәк итәчәк. Хыялыгыздагы интерьерга беренче адым промо-арттан башлана. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.